Бала Сити мультилингваль балалар бақшасында мәктәпкә шәештәге балаларга татар телендә белем бирүче тәрбиячеләр һәм укытучыларның беренче республика күләм фестивале Туган тел фест 2022 булып узды. Балалар бакчаларында татар михитен ничек булдырырга, татар теле дәресләренең нәтиҗәлелеген ничек арттырырга, балалар татарча иркен аралашсын өчен дәресне ничек алып барырга. Фестивальдә бу һәм тагын күп төрле башка сорауларга җавап табу өстендә эш алып барылды. Әйдә баручы белгечләрдән мастер-класслар, кызыклы әңгәмәләр үткәрелде. Туган тел фест 2022 фестивален Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе, Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәмендә Бала Сити мультилингваль балалар бакчасы оештырды. Әлеге чарада татар теле укытучылары һәм тәрбиячеләре катнашты. Шушы язгы кояшлы көндә безнең бүген беренче тапкыр Татарстан күләмендә татар теле тәрбиячеләре, татар теле укытучылары өчен фестиваль оештырылды. Әлеге фестиваль мәгариф министрлыгы һәм президентыбыз каршындагы татар телене саклау һәм үстерү комитеты ярдәме белән оештырылды. Бүген безнең чарабызга 180дән артык тәрбиячеләр теләк белдерде катнашырга. Аларның күбесе үзләре дә чыгыш ясады. Инде күптән пенсияда, ләкин шуңа карамастан мин һәрвакыт үземнән акыллырак булган кешеләр булган җирдә йөрим. Һәм кызыксына торган кешеләр белән. Яшем булса да. Фестивальнең төп максаты татар телендә укытуның сыйфатын үстерү барышындагы барлыкка килгән проблемалар һәм туган тәкъдимнәр буенча фикер алышу мөмкинлеген булдыру. Тәрбиячеләрне заманча, алдынгы педагогик кейслар белән таныштыру. Әлеге фестивальдә тәрбиячеләр туган телне укытуның төрле методикаларын өйрәнделәр һәм мастер-класстан соң спикерлар белән аралашу, фикер алышу мөмкинлеге дә булды. Фестивальнең географиясе бик киң. Мәскәү шәһәреннән шулай ук Татарстан Республикасының төрле шәһәрләреннән һәм районнарыннан укытучылар һәм белгечләр катнашты. Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.